Hayırlı kешсіз Müslüm телевидениесі топшыларын қорысыз жаңалықла шығарылышы білен студияда мен Тимма Авзалова жерлігі бізде болған оқиғалар турында қысқаша. Татарстан президенті Рүстем Минниханов қарары негізінде ярдәм янәші помощь рядом проектына старт берілді. Ол коронавирус инфекциясы арқасында қотлаулы тұрмыш халінде қалушыларға азық-түлік белән ярдәм итүне күздә тота. Теманы Әлфинур Нугманова дәвам итә. Ярдәм янәшә проектына Акбарс банк финанс ярдәме күрсәтә. Азык-түлек пакетлары Татарстан Республикасы Хезмәт, мәшгульлек һәм социаль яклау министрлыгы төзегән исемлекләр буенча таратыла. Проект кысаларында республика районнарында йөрүче КАМАЗ машинасы 3 май көнне Мөслимгә азык-түлек җыелмасы тутырылган тартмалар китерде. Бер үк вакытта Магнит җәмгыяте дә спонсорлык ярдәме күрсәтте. Һәр бер районга менә шундый ярдәм оештырыла. Бүген бу акция безнең районда без менә билгеләнгән категория гражданнарга без ярдәм күрсәтәбез. Волонтерлар белән берлектә. Бүгенге көндә безнең 291 менә шундый продуктовый наборлар кайтты. Безнең бысы республика хәрәкәте ярдәм янәшә дигән акция кысаларына һәм кичә үк безнең шулай ук Магнит җәмгыяте хәйрәчелек күрсәтте. Бусы безнең 120 пакет, монсы безнең 4 балалы гаиләләргә ярдәм күрсәтеләчәк. Бүген без буларны барсында волонтерлар белән, авыл җирлекләр башлыклар белән шушыларны таратуны оештырабыз. Ул көнне авыл җирлекләре башлыклары, волонтерлар азык-түлек тутырылган тартмаларны аз киремле өлкәннәргә, 8 яшьтән олорак 4 балалары булган гаиләләргә тапшырды. Ярдәм коронавирус инфекциясына бәйле зыян күргән эшмәкәрләр һәм үз мәшгульләр гаиләләренә, аз киремле гаиләләр балаларына да адресланган иде. Без инде иске карамалы авыл халкы исеменнән минем президентыбыз Рөстәм Нургалиевичкә менә шундый саллы мотор ярдәм күрсәткән өчен халыкка зур рәхмәтебезне җиткерәсем килә. Менә шундый язгы мотор бәйрәм көннәрендә безнең инде мохтаҗ гаиләләргә бу бик мотор ярдәм инде киләчәктә дә 3 тапкыр кабатлана дип өметләндерделәр. Инде киләчәктә нашайтыр безне авыр җирләр читләтеп үтеп саулык сәламәтлектә яшәргә язсын. Республика җитәкчелеге старт бергән проект шул рәвешле бик күпләргә сөенечле мизгелләр бүләк итте. Азык-түлек тутырылган тартмалар күтәреп кергән волонтерларга һәркем рәхмәтле калды. Рәхмәт оештыручыларга, безгә китереп бирүчеләргә, безне онытмаган өчен барысына да рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Коронавирус инфекциясына каршы көрәш чорында катлаулы тормыш хәлендә калган һәм аеруча мохтаҗлык кичергән гаиләләргә ярдәм алга таба да күрсәтеләчәк әле. Әлфинур Нугманова, Динар Нуртдинов, Müslüm телевидениесе. Көннәрне утырып китүе кырышларның темпын арттырырга мөмкинлек бирде. Район авыл хуҗалыгы һәм азык-түлек идарәсеннән алынган мәгълүматларга караганда, бүгенге көнгә 25 мең гектар мәйданда чәчү үткәрелгән. Бу планның 50% дигән сүз. Туган як агрофирмасы игенчеләре бөртекле һәм бөртекле кузаклы культуралар чәчүне төгәлләү алдында бүген биредә көнбагыш һәм рапс чәчүгә кырыштылар. Август Мөслим агрофирмасында да эш темпы югары. Барлык мәйданның яртысында чәчү эшләре төгәлләнде. Басуларда югары җитештерүчән 11 чәчү комплексы хәрәкәт итә. Язгы эшләрне 2 сменада оештыру чәчүне тизләтергә мөмкинлек бирә ди белгечләр. Исламов крестьян фермер хуҗалыгы да чәчү буенча экваторны узып китте. Агромастер җитештерү компаниясендә эшләнгән 9 чәчү комплексы җитештерүчән эшли. Хуҗалыкта эшләр озынайтылган сменада алып барыла. Игенчеләр бер үк вакытта уҗым басуларын тәрбияләүгә кереште. Шүпеләннәренә каршы гербицид кертү бара. Намус һәм туган як агрофирмаларында көзге культураларны 2нче катка ашлау башланды. Кыяшлы көннәрдән нәтиҗәле файдаланып калырга, барлык агротехник чараларны яхшы сыйфат белән үтәп, чәчү компаниясын кыска срокларда тәмамларга кирәк ди район авыл хуҗалыгы һәм азык-түлек идарәсе җитәкчелеге. Авыл җирлегендә эшнең тукталып торганы юк. Игенчелектә чәчү бара, маллар ашарга сырый, эше барның ашы бар ди халык. Яңавысыдан Валерина белән Валентин Романовлар кебек гаиләләр булганда авыл яшәр. Теманы Лилия Шәймиева дәвам итә. Яңаусы авылында гомер кичерүче бу гаиләнең ишек алдында аяк басарлык урын юк. Яныңнан йөгереп тавык чебешләре дә үтә, аякка назланып песи балалары сырпалана. Шунда ук кечкенә дуңгыз балалары да сарык бәрәннәре чимченеп йөри. Түрдәге сарай корылмалар янында бозау, үгезләр иренеп кенә салам кушый. Кыскасы җанлы хайваннар дөньясы. Үзебез мал-туар асрап гомер итәбез инде. Ул 3 сыерыбыз бар. 5-6 сарыгыбыз бар, бозаулар, үгезләр. Менә дальше больше хөкүмәт булышлыгы
итәтіған программа бар деп ишеттік. Шуңа қысылып, 8 сыйыр итәргә исәп бар ие. Романовларның мини-фермаларында 3 баш сыйыр, 5 үгіз, бозау, 11 сарык, 25 баш дуңгыз, от, 50-дән артык тавык чебешләре, 2 дистә инде уткалары бар. Гаилә башлыгы маллар өчен 2 торак җиткергән. Мал-туар, кош-кортлар өчен авыл уңганнары 30 рулон печән, 50 рулон салам, 30 тонна фураж, 10 тонна бодай әзерләгән. Азыкны үзләренең Владимирович трактор белән ташыйлар. Малларга азыкны без үзебезнең җирлектәге фермер Рафил Нурдиновның крестьян фермер хуҗалыгыннан пой җирләре хисабына сатып алабыз диләр алар. Безнең өчен ыдышлы дип шотлыйбыз инде. Шул мал белән бара безнең бөтен дөньябыз. Ир карамаганда диярсең. Без аны кул астында эшлибез. Менә малларга азык запасын кайлардан чык тукыйсыз? Азык запасы төрлечә инде. Акчаларда сатып алабыз инде. Эшләгән зарплатага да алабыз кайбер чагында. Валерина сыйырларны кул белән сава әлегә. Алга таба сыйырлар санын арттыра калганда махсус җайлама сатып алырга телиләр. Савып алынган сөтне тапшыруны кулай дип уйламыйлар. Сөтне дуңгыз балаларына чертәләр. Коймагын, майын, сөтен катыгын ясыйлар. Бу йортта балалар өлкән буынны хөрмәт итеп, эштә чыныгып үсә. Авыл баласы гомергә тырыш, ныклы чыдан булды. Бер генә эштән дә куркып тормады. Бу хезмәт тәрбиясе. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Экология, табигатьне саклау темасы һәр даим игътибар үзәгендә. Аллага шөкер, хәзер шүп җыю махсус службалар ярдәмендә башкарыла. Шүпне өйдән үк килеп алалар. Шулай да бу өлкәдә проблемалар да бар әле. Халыктан каты көн күреш калдыкларын җыю оештырылган төстә алып барыла. Билгеле бер вакытта машиналар күп фатирлы йорт ишек алдына килеп туктый. Биредә яшәүчеләр ашыга-ашыга шүп пакетларын машина арбасына төйи. Кешеләр шүпләрне шүп машинасына аргытсыннар иде. Үзебез яшәгән территорияны ямсызлау матур түгел бит. Мен менә шушы дворда яшим. Шүп графигында килә, билгеле вакытында килә. Аллага шөкер, әйбәт кенә йөриләр. Шүп машинасына ташлау җайларак, менә монда шүпләрне лакая җыеп ташлау урынына. Мен үзем һәр вакытында чыгарам. Менә шушында өелгән әйбергә мин тоже канәгать түгел. Чөнки матур күренеш түгел бирде. Шушында шүп өелеп тору, бер домда да андай әйбер юк. Мен инде кешеләргә әйттеге үз вакытында чыгарга киңәш итәрим. Ләкин бөтен кешедә тәртип ягыннан бер төрле түгел икән. Билгеле вакытка шүпне урамга чыгарып кую урынына үзләренә уңайлы вакытта йорт тирәсенә ташлап китүчеләр дә байтак. Урам җыештыручы Илгиз Шарифуллинның аларга әйтер сүзе бар. Халыкның әшәкелегенә мин нитәм, гарләнәм. Кеше шушында үзе яши, үзе шушында шүпне чыгарып куя. Чыгаргач шүпләрне атмыйлар. Менә шундый мәгънәсезлеккә шуым килә. Менә карга тарата, эт тарата шушында. Үзләр шушында йөриләр. Менә чиста пухта булса машина килгәчтә чыгарсалар. Шушындый сарыкта йөриләр. Әллә нигә бер өйдә булмау сәбәпле җитешмәүне сылтау итеп, шүпчарны пакетларга салып, әйбәтләп баш-башларын төйнәп, чыгарып та куярга буладыр. Аның өчен ай саен акчасын түләп баргач, шүпне өйдә саклап ятып булмый бит. Ләкин теләсә кая ыргытылган шүпчар арасыннан ризык исен абайлап, каты көн күреш калдыкларын этмәчләр туздырып бетерергә дә күп сорамый. Менә бөтен җирдә шүп тарала. Иртән бер 4-тә йөрибез. Кич сәгать чыгабыз. Иртән тагын 7-дә чыгабыз. Халыкны тыңлатып булмый. Менә кайбер кеше эшкә китә инде. Эшкә киткәндә нишләсен? Калдырадыр дип калдыра инде уларны. Өендә калдырамый бит шөпне. Без үзебез менә вакытында шул сәгатенә шөпне түгәргә тырышабыз инде. Менә мин гел шүп машинасына гел шөпне ыргытам, бүтәнне дә шулай эшләсеннәр. Үзебез яшәгән мөхитне чиста тоту бары тик үзебездән генә тора. Кеше хезмәтен хөрмәт итәргә өйрәнгәндә генә башкалар да сине ихтирам итәр. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Россия Федерациясы президентының Идел буе федераль округындагы вәкаләтле вәкиле Бөек Ватан сугышында җиңүгә 75 ел тулу уңаеннан марафонга старт бирде. Марафон кысаларында җиңү көне День Победы җыры Идел буенда яшәүче халыклар телендә яңгырый. Легендар җырның быел юбилей елы. Шәндерүжем, илинчече эспирден, келкалар бек сүнетенче хулле. Шулым видер, шумыр видер талбанза, санбада ибир шивгарны шабанза.
Давид Тухманов белән Владимир Харитонов иҗат иткән День Победы җыры һәркемгә таныш. Безнең җиңү көне акциясенә бәйле ул үзгә яңгыраш алды. Идел буе федераль округы регионнары җырны бүген беренче тапкыр чуваш телендә ишетте. Чувашияның халык шагыйре Юрий Семендер җырны туган теленә әлеге проект өчен махсус тәрҗемә иткән. Сложная ритмика и мелодия сложная, и текст непростой. Поэтому и при переводе на чувашский язык трудности были. Однако несколько вариантов сделали, и получилось, можно сказать, текст сейчас поется. Свободно поется, хорошо. Моңа кадәр җыр Мордва, Мари, Удмурт, Башкорт, татар телләрендә яңгырады. Акциягә Идел буеның 14 регионы кушылды. Без күршеләребез турында күбрәк мәгълүмат алдык. Сугыш чорында Татарстан Республикасына 70-тән артык фабрика һәм завод эвакуацияләнгән, 50-дән артык эвако-госпиталь эшләгән. Информбюро директоры Юрий Левитан сугыш чорында мәгълүматларны Куйбышевтан җиткереп барган. Бабаларыбыз батырлыгы, илебез һәм халкыбыз белән горурлану хисләре көчәйде. Чувашиядан сугышка республиканың 5-тән 1-леше 208 мең кеше китә һәм һәр икенче кеше яу кырында ятып кала. За годы войны с территории Чувашии на фронт ушла 5-я часть населения республики. А это 208 тысяч ее жителей. Каждый второй не вернулся в родные края. Җырдагыча без бу көнне булдыра алганча якын айттык. Кемдер сугыш кырында, кемдер заводта яки басу кырларда хезмәт куеп, җиңү көнен якын айтуга үз өлешен кертте. Чувашиядә ана ышанычын һәм ныклыгын гәүдәләндерүче һәйкәл бар. Һәйкәл Татюк Кинеми истәлегенә куелган. Крестьян хатыны Татьяна Николаева фронтка 8 улын узата. Аларның берсе генә туган җиренә әйләнеп кайта. 75 ел үтсә дә җиңү көнендә һаман да күзләрдә яшь. Чувашия Республикасы эстафетаны Киров өлкәсенә тапшырачак. 9 май көнне җырны проектта катнашкан бөтен музыкаль коллективлар башкаруында ишетәчәкбез. День Победы! День Победы! День Победы! Җиңүнең 75 еллыгы үзенчәлекле шартларда узачак. Коронавируска бәйле масса күләм чаралары оештыру тыелган. Ветераннарны хөрмәтләү тантаналары да булмаячак. Сугыш ветераннарының саны елдан-ел кими. Җиңүнең 75-нче язын районыбызда нибары 8 ветеран каршы ала. Алар арасында Мансур Зиннуров та бар. Гомере буе укытучы булып эшләгән ветеранга бүген Мөслим лицей укытучылары күчтәнәчләр китерде. Бөек Ватан сугышы ветераны Мансур Зиннуров өчен быелгы җиңү датасы аеруча кадерле. Бөек җиңүнең 75 еллыгын үзгә форматта каршы алсак та, укучылар ветеранның өенә эзне суытмыйлар. 6 май көнне Мөслим лицей укучылары Мансур аганы якындашып килүче бәйрәм белән котлап кайтты. Шушындый зур хөрмәт белән мине котлап килүегез өчен барлык коллективка, кызларга, егетләргә, үзебезнекеләргә барысына да кайнар сәлам һәм тормышлары матур үтсен, кайгы хәсрәтләр килмәсен, сугыш афәтләре аларга килмәсен. Укучыларның үз кулы белән ясалган бүләкләрен бик яратып кабул итте ветеран. Гомумән, гадилеге белән зыялы булган райондашыбыз бер качанда масаюны белмәде. Һәркем белән уртак тел табып, яратып аралаша, үзенең истәлекләре белән уртаклаша ул. Шуңадырмы, һәрберебез өчен кадерле ул. Бөек Ватан сугышы ветераны Зиннуров Мансур абыйга Мөслим лицее шефлык итә. Ул безнең өчен горурлык, без инде аның әле безнең арабызда бик озак еллар яшәвен теләп, сәламәтлеген теләп, аның белән бергә һәр вакыт янәшәдә атласак иде дигән теләктә калабыз. Безнең укучыларга, юнар армиячыларга хәрби патриотик тәрбия бирүдә Мансур абыйның өлеше бик зур. Без аның горурланабыз, ул безнең өчен гел этәргеч, безнең өчен үрнәк булып тора. Җиңү белән иткән бабаебызга бик зур рәхмәт. Сәламәтлек, озын гомерлек яшәсен. Ул булгач бик рәхәт. Мансур Зиннуровның өендә ярдәм күрсәтүче социаль хезмәткәрләр ветеранның үз кызлары кебек. Алар да Мансур абый турында бары тик җылы сүзләрен генә әйттеләр. Мин инде 10 елга якын менә Мансур бабайга медицина хезмәте күрсәтәм. Аңа инде сәламәтлек бары тик. Әле киләчәк көннәрдә дә безгә шушлай үрнәк булып, кирәк булып яшәргә сынаңа. Ул безгә бик кадерле. Алла берсә
Инде җиңү бәйрәмен микене үткәрмәсәк тә, дөньяның соңгы көне түгел әле, бәйрәмле көннәрдә булар. Барыгыз өчен дә бик зур рәхмәт. Мансур абыйга Ходай сәламәтлекне жәлләмәсен. Үзенең барлыгы белән сөендереп, арабызда бик озак еллар яшәргә насыйп булсын иде үзенә. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Сугыш мехнәтләре гомер көзенә якынлашкан өлкәннәрне дә, сабыйларны да аямый. Сугыш китергән кайгы хәсрәт, ачлык, ялангачлык, авыр хезмәте беркемне дә читтәтеп үтмәгән. Рәшидә Хәлилова 1927 елда Сөякәй авылында дөньяга килә. Бөек Ватан сугышы башланганда аңа нибары 14 яшь була. Теманы Фәридә Гайнетдинова дәвам итә. Бөек Ватан сугышы шырытылдагыларның да үзәгенә үтеп кенә калмады. Әбирдәге бар хезмәт бала-чагалар, хатын-кызлар һәм әби-бабайлар җилкәсенә төште. Рәшидә дә ул чордагы яшьтәшләре кебек 14 яшеннән басуга эшкә йөри башлый. Әтисенең сугышка киткән көнен яхшы хәтерләр Рәшидә апа. Авыл башына хәтле озата бара ул аны. Әткәйләр борчак шабалдырак басуларда инде. Безнең басулар бик тирәк инделәр. Председатель Кашабабзый килде. Мин кирне убытырып, тек мушакран кырдан убытырып, калмыга төшеп чыкайым дип йөридем. Кашабабзый килде. Әтеңнәр китә бүген. Күкәйләрен, буса күкәйләрен пешереп, шәйләрен куеп бер, хәзер кайтып битәләр басудан эштән. Хәзер китәләр бүген диде. Менә шул көннәр минем хәтеремдә. Авыр сугыш елларын ничек тә үткәреп җибәрәләр алар. Ул вакыттагы интегүләрен, авырлыкларны сөйләп кенә бетерә алмый Рәшидә Хәлилова. Әле бүген дә ул көннәрне күз яшьләрсез генә искә ала алмый тыл ветераны. Ниһаять зарыгып көткән сугыш бетүе турындагы хәбәрдә килеп ирешә улга. 13 яшьтән эшкә куштылар. Утауга. Бөтен авылның бала-чагасы утауга чыгабыз, утайбыз. Аннан олы хатыннар да ияреп, олы хатыннарга ияреп утадык. Аннан Кол урагы белән уракка да куштылар шул бала-чагаларны. Кол урагы белән уракка кушканнар, җирак басу өндәндерешкә барып тоташкан, безнең Татария урманы юк бит инде, башкорт урманы. Шул урман буенда барып тоташкан басудайык. Бардык та Корай җиләгенә кирдек тә киттек. Әзрәк кирип чыгайык дип кенә. Сугыштан соң 1949 елда Рәшидә фермага эшкә килә. Бирдә сыер сава башлый. Уңган кыз монда да тырышып күңелен биреп эшли. Ул вакыттагы сыер савучыларның авыр хезмәте булуга карамастан, үз эшен бик яратып башкара ул. Нәтиҗәдә зур уңышларга ирешкән өчен аны Мәскәүгә авыл хуҗалыгы күргәзмәсенә җибәрәләр. 9 май. Әйдә балакаем, тигезне утыртып зәрәйек тә, керәм мин өйгә үстүрәмен, әткәй кайда хәзер дип. Менә шулай итеп, әткәйнең кайтуын без дә көттек. Юк, булмады. Кайтмады. Рәшидә Гыйльмулла кызы Хәлилова бүген улы Зәниф килене Гөлнур тәрбиясендә гомер итә. Һәр көнен изге матур дугалар белән башлап җибәрә. 7 оныгы һәм 6 оныкчыгы өчен кадерле дәвани, килен кияүләр өчен хөрмәтле әни булып яши. 93 яшь ваклауына карамастан, бүген дә җитез хәрәкәтле, көр күңелле ул. Беренче көннән үк әнкәй дип әйтәм инде, 33 ел була инде өйләнешкәне безгә, 33 ел белән менә әнкәй белән 33 белән ел бергә тормыйбыз инде. Монда менә үй салып чыкканнан бирле әнкәй бездә торсың инде дип үзебезгә алып килдек. Аллага шөкер, әйбәт кенә яшәп ятабыз. Ярдәм итә, киткәнчә үз кулыннан килгәнчә ярдәм итә. Оныкларны ярата бик, оныкчыкларны бигрәк тә ярата. Бер каяда мен фиткә җөргәнем юк димени тылайым хәзер. Ул совет белән председатель нитәләр инде хәзер. Синең урынга кем дибәрәк? Син бит инде алдыңгы. Диләр инде. Алайда шуган көнне бер марҗакы белән киттек. Москвага. Авылдан Шаллыга кадәр грузовой машина белән илтеп куйдылар да. Шуннан ни белән Казаннан Шаллыдан пароходка утырып, пароходтан Казанга җитеп, аннан ары Казаннан Москвага поезд белән барып, җиде кич гостиницага кунып, авыл хуҗалыгы күргәзмәсен күреп кайттым. Илебез күгендә яңадан сугыш утлары кагылмасын иде. Бүгенге һәм киләчәк буын сугыш елларының авырлыгын һәм нинди куркыныч булуын хөрмәтле ветераннарыбыз, тылда илебез өчен көрәшкән абый-апаларыбызның истәлекләреннән генә белеп үссеннәр. Фәридә Гайнетдинова, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Мөслимнең Рафис Хәбибуллин дистәгә якын газета журнал алдыра, әбүнәче буларак Татмедиа акционерлык җәмгыяте уйнаткан бүләк уйнатуда да даими катнаша. Бу юлы да бүләксез калмады Рафис абый.
Татмедиа акционерлік жамғияты газета журналларына yazылыштар арасында бүләк уйнату матур гадәткә әйләнде. Мөслимнән Рафис Хабибуллин бүләк уйнатуда берничә ел катнаша һәм 3нче ел рәттән бүләкләр ота. Һәр елны газета журналларга күпләп язылдык без. Гаилә белән. Ул журнал булсамы, ул район газетасы, ул республика газетасы. В общем, Татмедианың бик күп чыгарылган матбугатын алдык без. Авыллар белән үзем дә басмалар җибәргәч, язмалар җибәргәч, алар да басылып чыккач, сөйнеп куям инде. Һәм үзем генә түгел, бөтен гаилә белән, бөтен нәсел-нәсәп белән сөйнәбез. Рафис абый ярты еллык сайын 4-5 мең сумлык газета журналларга языла. Беренче ярты еллык өчен бүләк Татмедиа газета журналларын иң күп алдыручы, иң зур суммага язылучы буларак тапшырылды. Мин ул газетаны күмәк хуҗалык вакытыннан ук беләм инде. Аның үзгәреш кичергән чорлары булды, төрлечә язмача да чыгарылды, басмача да. Монда нәйе күпмедер үзгәреш нәрсәдә ир хәрефләр белән басалар. Авыллар дип. Ondan soң чыккан көннәре баганалап куелган диләр бар. Теге сразу күзгә ташлана. И без мөслимләр дигән инде ансы бөтен кешенең дә күңеленә якындыр дип уйлыйм инде. Минем күңелгә бик якын без мөслимләр дигән. Бүләк уйнатуда һәркем катнаша ала. 20 апрельдән 30 апрельгә кадәр әбүнәчүн көнлеге игълан ителә. Бу чорда вакытлы матбугатка язылганда ташламалар ясалачак. Римма Авзалова, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Үзизоляцияда кул эшләре белән шөгыльләнүчеләр күп. Үзизоляция иҗатка рухландыра диялар. Яңавысыда яшәүче Наиля Демидова да шулар рәтендә. Наиля Демидованы райондашларыбыз Усыкай буйлары Крәшен фольклор ансамблен оештыручы буларак белә. Әлеге ансамбль 2нче бөтен Россия фестивале лауреаты да булды. Сүнмәздәр ветераннар клубының иң актив әгъзасы булган Наиля апа кул эшләренә дә бик оста. Кичкенәдән җырладым мине 3 яшьтән урындыкка бастырып җырлаталар я. Мәктәптә укыганда инде эшли башлаганмындыр инде. Әнкәләр өйрәткәндер. Җен җырлауны инде монда килгәчтән өйрәндем. Көчкәләр өйрәндем инде мин аны. Җында җырлыйм. Эшлим бөтен әйберне. Носкилар элекке бит балачага киемнәр юк я. Гамажларга хәтле үзем бәйләп кигердем. Свитерлар, жимперлар, камзоллар бөтен әйберне үзем бәйләп кигердем. Райондашыбызның йортында кая карама бәйләм, гөл чүлмәгенә кадәр бәйләм күлмәкләр кигән. Урындыкларда бәйләм япмалар, Наиля апаның өстендә үзе бәйләгән камзул, җылы бәйләм чүәкләр, тапочкалар, мунчалалар, йөкбашлар, пинеткалар бәйләүче райондашыбыз ансамбль өчен милли күлмәк һәм алъяпкычны да үзе теккән. Сарыга сырыйдырак бит, сарык җыннарыннан бәйләдек инде. Аннан элекке яшерәк чакта инде кияүгә чыкканчы юбкаларны, кимана күлмәкләрне үзем кисеп тегәдерим. Шул әйберләрне онытмадым инде. Хәзер дә менә шөгыльләнәм. Наиля апа йөн җепләренең бер генә сантиметрын да әрәм итми. Бәйләмнән калган төрле җепләрдән эскәмиягә палас бәйләргә керешкән. Суккан паластан бер нәрсәсе белән дә аерылмый аның бу эше. Бәйләгән чәчәкләре, телефон, ваза астына куелган челтәрле салфеткалары да бик үзенчәлекле. Ике эшне бер юлы эшлим. Чигәм дә, аннан тапшкилар бәйлим инде. Аннан иренсәм та мунчалага тотынам. Әле менә хәзер коронавирус вакыты булгачлан инде 2 китап укыдым. Газета журналлар алдырам инде, аларны укыйм. Кроссворд чишәм, кроссвордны яратам. Бәйләм чиге үрнәкләрен Наиля апа газета журналлардан табып ала. Санаторийларга баргач, үзе кебек кул осталары белән тәҗрибә уртаклашып, елда яңа үрнәкләр, яңа формалар белән эшләргә өйрәнеп кайта. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Бөек Ватан сугышында җиңүнең 75 еллыгы уңаеннан Мөслим информ конкурс игълан иткән иде. Конкурс шартлары буенча сугыш турында шигырь укып аның видеоязмасын редакциягә җибәрергә кирәк. Яңалыклар чыгарылышыннан соң әлеге язмаларның кайберләрен игътибарыгызга тәкъдим итәрбез. Теперь подушка безопасности не только в машине, но и на вашем диване. Она защитит от коронавируса, создавая вам домашний уют. Спасибо, что остаетесь дома.
Вирус, который мы победим вместе. Tatmedia.ru. Подписывайтесь онлайн на газеты и журналы легко и быстро. Когда купил автомобиль, получаю номера, и жизнь прекрасна и светла. И даже если вдруг квитанции оплачивать, пора спокойные нервы и голова. Сменю водительское удостоверение, если надо заменить. А то к экрану нужно прикосновение, и можно меньше заплатить. Всегда в настроении. Возьму и наберу. Транспорт и вождение. На госуслуги.ру. 5 причин стать самозанятым и выбрать мобильное приложение «Мой налог». Не нужно подавать налоговую декларацию. Низкие налоговые ставки – 4 или 6%. Не нужно применять кассу. Приложение автоматически сформирует чеки для клиентов. Имеется налоговый вычет в размере 10 тысяч рублей, который списывается частями. Приложение формирует справку, которая подтвердит доходы. Пользуйся приложением «Мой налог». Это просто, удобно, комфортно. Стихотворение «Дети войны». Автор Лёва Таси. Оборного мишку чесала, девчушка в избе. Вимпала, сама не доедала, пол сухаря оставила тебе. Наряды пролетали и взрывались, мешалась колотёная земля. Восемь дом тебе остался все в одни ты и я. Родили мне росица ты милость, прожимать душным огнем. И смерть вокруг злой птицы, и доля знаний приходила в дом. Ты что же смеешь? Я сильная, не плачу, мне дадут на фронте автомат. Я там что-то толсто слезы прячу, за то, что нас сотенки горят. Но в тишине свистели поле звонко, злодейский убийств моих ножки. И убежала изнутри девчонка. Ой, Мишка, как же страшно мне. Молчание голос я слышно, победа мне всегда ждана. А сколько их девчонок, мальчишка, сиротела, потая война.